Эфирде хабарлар программасы исәнмесез, студияда Аделия Бурханова. Район буенча традицион халық жиыннары башланды. Очрашуда алар җирлектәге проблемаларны күтәрә, үзләрен борчыган мәсьәләләрне турыдан-туры җитәкчелеккә әйтә. Шундый чираттагы җыелыш Яңа шәһәр микрорайонында үтте. Яңа шәһәр микрорайонында яшәүчеләрне нәрсә борчый, биредә нинди эшләр башкарылган. Шул һәм башка мәсьәләләр хакында район җитәкчелеге катнашында узган халык җыенында сөйләштеләр. Район башлыгы Разиф Кәримов җыенда катнашучыларны ярты ел дәвамында башкарылган эшләр белән таныштырып, зәйнең социаль-икътисади үсешенә йомгак ясады. Авыл хуҗалыгы эшләре урак өсте турында аерым сөйләде. Идет очень жесткая борьба среди комбайнеров. Если район наберет 150 тысяч тонн валового сбора, значит, это зависит от всех комбайнеров, чтобы без потери убрать. Значит, победителю комбайнера будет машина. Шәһәр хуҗалыгы буенча башкарма комитет җитәкчесе Наталья Павлова да чыгыш ясады. Ул юлларны төзекләндерү, тротуарларны чистарту эше турында, шәһәрне яшелләндерү мәсьәләләренә аерым тукталды. Район җитәкчелеге белән очрашуга килгән яңа шәһәрлеләр халыкка төрле хезмәт күрсәтүче оешма учреждениеләр вәкилләренә борчыган сорауларын бирде. Җәйге чорда авыл халкын су белән өзеклекләрсез тәэмин итү мәсьәләсе һәрчак көн үзәгендә тора. Шуның өчен районда су челтәре системаларын яңартуга зур игътибар бирелә. Быел, мәсәлән, мондый эшләр 5 авыл җирлегендә башкарыла. Ничә метр казыдыгыз? Казыдык 70-кә, колонна утырабызның 51-дә. Яктыкүл авылында су челтәрен алыштыралар. Эш район башлыгының контролендә. Һәр авылның су системасы искерүенә карап яңарту максатында төрле программалар эшли. Быел районның Яктыкүл, Бухара, Яңаспас, Югары Шүпкә авылларында бу эш башкарыла. Ассоциация муниципальных образованиянең грантлары нигезендә 4 авыл җирлегендә безнең эшләр бара. Өчесендә инде скважина бор итеп, значит, өзебезнең су үткәргечләргә авылга тоташтыру. Югары Шүпкәдә бөтен авылның су челтәрен яңарталар. Биредә су системасы 1974 еллардан салына башлаган. Хәзер эш Чиста су республика программасы буенча башкарыла. Моның өчен 21 миллион сум күләмендә акча бүлеп бирелгән. Барлык эшнең 45% үтәлгән, салкыннар башланганчы турбалар салу төгәлләнергә тиеш. Узган җимбәдә энергия стадионында спорт бәйрәме узды. Зәйлеләр бөтен Россия физкультурачылар көнен билгеләделәр. Район буенча 29 мең зәйле сәламәт яшәү рәвешен үз итеп спорт белән шөгыльләнә. Моның өчен җирлектә шартлар да, уңайлыклар да җитәрлек. Елдан-ел яңа спорт объектлары төзелә. Күркәм чарадан махсус репортаж. Төрле спорт ярышлары белән зәйдә физкультурачылар көнен билгеләп үттеләр. Сәламәт яшәү рәвешен спортны үз итүчеләр бер мәйданга җыелды. Район башлыгы исеменнән финанс бюджет палатасы рәисе Павел Байрашев тәбрикләде. Киләчәктә яңа спорт түрләре, яңа дәрәҗәләр яулауны теләде. Позвольте от имени главы Заинского муниципального района Разифа Галевича Каримова поздравить вас всех с праздником спорта, Днем физкультурника, пожелать здоровья и успехов. На самом деле спорт сегодня становится нормой жизни. Бәйрәмдә Республика, Россия, дөньякүләм ярышларда районыбыз данын яклап, нәтиҗәле чыгыш ясаган спортчылар, төрле спорт мәктәпләрендә шөгыльләнүчеләр, тренерлар хөрмәтләнә. Бүген алар тырыш хезмәтләренең нәтиҗәсен алалар. Яшь спортчыларга ГТО Бөтен Россия физкультура спорт комплексының алтын билгеләре тапшырылды. Район буенча 29 мең зәйле сәламәт яшәү рәвешен үз итеп спорт белән шөгыльләнә. Моның өчен җирлектә шартлар, уңайлыклар җитәрлек. Спорт бәйрәмендә кикусинкай, нәфис гимнастика, җиңел атлетика, футбол, пляж волейболы буенча күнегүләр, күрсәтмә чыгышлар тәкъдим ителде. Районыбыз үзешчәннәренең концерт номерлары спортчыларны тагын да зуррак үрләр яуларга рухландырды. Аделия Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Бу көннәрдә Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре автобусларны юл хәрәкәте куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен көчәйтелгән режимда тикшерә. Профилактик операция маршрут транспорт чараларын йөртүчеләр катнашында аварияләрне кисәтү максатыннан үткәрелә.
Автобус операциясы бүтін республика бойынша уза текшеру 8 августтан 17-сіне қадар дәвам итәчәк. Бигрәктә пассажирларны йөртү кагыйдәләрен бузуга, лицензия таләпләрен үтәүгә шулай ук автобусларның техник торышына игътибар бирелә. Соңгы 7 айда Татарстан юлларында автобус йөртүчеләр гаебе белән 48 юл транспорт һәлакәте теркәлеп, аларда 2 кеше һәлак булган, 55 яраланган. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юлларда бик сак һәм игътибарлы буларга кирәклеген искәртә. 1 августтан 11-не кадәр район янгын күзәтчелеге хезмәте 7 чакыру алган. Шуның 4-се ялган чакыру булып чыккан, 1-се шүп яну, 2-се җитди янгын очрагы. 9 августта көндезге сәгать 88-нче янгын сөндерү бүлегенә Федотова авылында мунча януы турында хәбәр килеп ирешә. Шул ук көнне шәһәрнең Төзүчеләр урамындагы 20-нче йорт фатирында янгын чыга. Янгыннарның ни сәбәпле чыгуын ачыклау өчен тикшерү эшләре бара дип хәбәр ителәр район янгын күзәтчелеге бүлегеннән. Шуның белән сишәмбегә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.